Сәлем, сәлем! Распаковка! Яңа шығарылшы! Ух ты! Ишетеле, әйдә аша башлыйбыз. Бу нәрсә, әйдә ашып карыйк. Бу ниндидер кечкенә генә йомырка. Әйдә ашып карыйбыз. Уенчыгы юк. Уенчыгы юк. Тәмлеме соң? Бик тәмле. Тәмле. Әйдә шунда юк. Минеке деп яшел бөтенесе. Мин 18-не ашам, чөнки минем 18-е туган көнем. Монда көненә бер конфет. Без бер тапкыр утырдык та бөтенесен ашап бетердек. Ашады. Бик тәмле күренә, ләкин әйдә калып карыйбыз. Әйдә. Мин бу бүлеккә уннан бердән унга кадәр 9-ны куям. Мин моңа 3-не куям. Бак, Ванна, Макс, Алиса. Тигенә. Менә, аштым. Әйдә башлыйбыз. Иң беренчесеннән. Бу баунти. Тикс. Белмим бу нәрсә. Бу минем яңадан баунти. Твикс. Анары. Сникерс. Тикс. Вышипны отып чыгарып. Әмма бу. Мен сынмакка. Юк, бугалкабыз димәк. Шулай да килеп чыкты безнең рәсем. Мин бердән унга кадәр 9-ны. Мин бердән унга кадәр 10-ны куям. Хәзер Леди Багны һәм Супер Котны ашабыз. Минем иң яраткан мультфильмны. И всех зверей, и от моей подарки. Теперь ты... Это подарок мне? Кетип торабыз, әйдә ашабыз. Әйдә. Мин беренче. Юк, мин беренче. Ничек ашаласың бу? Аша алмыйм. Коралы, кара менән бу берне иттерәсең дә ашасың. Шуннан без аны алабыз. Мә. Артында монда зашок бар. Монда әле нәрсәдер язылган. Минеке аю. С праздником поздравлю я всех друзей. Станет зимний день им чуть-чуть теплей. Султан, сиңа табышмак. Юк әле. Тор. Әйтәм бит. Сахарная рубашка, сверху яркая бумажка. Газеты! Дөрес, әлбәттә. Конфет. Минем зонт электе. Әйдә монда куеп барабыз. Султан, сиңа нинди күбрәк ошады? Монсамы әллә киндерме? Белмим ничек син, ләкин миңа икесе дә ошый. Әмма монсаларның зачкалары күп. 8 балл куям. Мин моңа 3 балл куям. Сникерс. Монсы,
Milky-Way, мынсы Twix, мынсы Bounty. Мынның конфетлер тәмле, мынның ойынчығы қызық, мынсы да қызық. Миңа ең көбі ошады мынсы. Әзір ашыбыз.